изге сәгать җитте. Падишаһ көткән тәхет бәхеткә иреште. Ятим калган халык өмет күрде. Бүген шәһри Казанда Ходай амин дигән шакта күтәрәбез ханыбызны. Исламы, Асан халкы. Авыл хакимебез, дин һәм дөнья Ozan halkına selam verdim. Яңа падишаһыбызны Аллаһ сакласын. Әссәламу алейкум улухан. Фәрештәләр юлын яктыртсыннар. Сиңа selam. Тугры эмирим Бибарсбек. Йортың амин булсын. Мәңге зәфәргә ирешер өчен миннән бу кылычны бүләк ит.